Фәрит Рафик улы Аюповны 35 яшьлек юбилее белән ихластан котларга дип бар туганнары да җыелган. Һәм Дергачи бистәсеннән Фәрида апа бар туганнар исеменнән дә хат язган. Шушыны чәчми-түкми укып китәм. Туганлыкның белеп кадерен, яшәүгә дөньяда ни җитә. Шалтыратып торса туганың, хәлләреңне белеп һәр иртә. Якыным диеп өзелеп торучы туганың булса әгәр яныңда, тормыш юлын үтү күңелле, яшәүләре җиңел тагында. Йөрәгеңне ачып сөйләргә, туганың булса тагын ни кирәк? Сагыш, кайгы килгән чагыңда, тик туганың сиңа нык терәк. Туганнарың белән тату яшәп, ризыгың киңәя, гомерең озыная диләр. Раббым шушылай булсын. Бүген олы төхымыбызның бер җан иясе, энебез, абыебыз үзенең 35 яшьлек юбилеен каршылый. Аның гаиләсенә без тик сокланып карыйбыз. Кояштай ачык йөзең, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, юмарт һәм ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Киләчәктә сиңа бары тик шатлыкка төренгән тыныч тормыш, гаилә иминлеге, балалар бәхете телибез. Ходай саулык сәламәтлектән аермасын. Тормышыңның матурлыгын тыеп, яраткан хатының белән тигез, бәхетле тормышта, балаларыгызның игелеген күреп, кадер-хөрмәттә яшәргә насыйп булсын. Сиңа ныклы сәламәтлек, озын гомер, ташып торган бәхет, көтелмәгән шатлыклар, зур уңышлар, саф мәхәббәт телибез. Үзең теләгән барлык уй-хыялларың тормышка ашсын. Бәхетле бул якыныбыз. Котлап сине туган көнең белән. Кояш карый бүген елмаеп. Яшәмәле якыныбыз алда бер кайчан да зинһар моңаеп. Гомерләрең чәчкә сыман матур, җырлар сыман моңлы булсыннар. Һәр туасы иртәләрең синең бары бәхет белән тулсыннар. Кадереңне барысы да белсен, хөрмәт итсен тормыш иптәшең. Яратсыннар сине балаларың, исән булсын әниең, сердәшең. Без туганнар сине нык яратып, юбилейга теләк юллыйбыз. Синең хакта бары уңай яктан, изге күңел белән уйлыйбыз. Раббым безгә туганнарыбыз белән дус һәм тату яшәп, ризык һәм гомерләребезне арттырырга насыйп итсен. Сынаулы вакытларда бер-беребезгә ярдәм итешеп, куанышта сөенешеп, матур итеп яшәүләрен язсын дигән теләкләр белән төгәлләнә әлеге бар туганнар, кода-кодачалар исеменнән язган котлау хаты. Амин дибез. Бар теләкләр дә кабул булсын. Җырыбыз алда сезнең өчен генә яңгырасын.